Sport турында. Район үзәге бойлар собасында күптән түгел ачылган Алтын туп спорт комплексы инде төрле дәрәҗәдәге ярышларны да кабул итә. Узган елларда районыбыз командалары кунаклар белән иптәшләрчә очрашу үткәрде. Шушы көннәрдә Сабадагы Алтын туп спорт сарайында мини-футбол буенча иптәшләрчә очрашу булып узды. Ярышларда Саба администрациясе, Шәмәрдәнең ветераннар, Ныкрат аланының мишта командалары катнашты. Алтын туп спорт сарае яңа матур чиста, үзенә тартып тора. Минем үземнең дә биредәге уеннардан беренче репортаж эшләвем. Мишта командасы капитаны Ринат Галиәхмәтов бүгенге ярышларның спонсоры. Спорт залына килеп кергәч, аның белән очраштык. Biz yıl sayın turnir uzdurabız. Mishta degan komandasi uzdurayın bunu. Bizim pasuda yasıyız. Metal pasuda aytik. Yıl sayın şunday turnir imенно özümüzün rayonda uzduraga dep kelamiz özümüzün бүләкләр белән. Бүген нинди командалар катнашачак? Bizim komanda Mishta, администрация Сабинского района и Шәмәрдән ветераннары. Беренче уенда Мишта командасы һәм ветераннар командасы көч сынашты. Һәр футболчы оста уен күрсәтте. Нәтиҗә 6-0 исәбе белән Мишта командасы җиңүе белән тамамланды. Икенче уенда исә администрация командасы ветераннар белән очрашты. Уеннарда ике якта көчле булуын күрсәтте, әмма уенда бер як барыбер дә җиңә. Нәтиҗә 13-2 һәм администрация командасы җиңде. Өченче уенда администрация командасы белән Мишта командалары очрашты. Ифрат дәрәҗәдә кискен, матур, шәп соклангыч уен күрсәтте алар. Ике як командада да уенчылар яхшы уйнады. Соңгы нәтиҗәләр Мишта командасына җиңү китерде. Ярышлар тамам. Сүз Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирелде. Район башлыгы бу ярышларда катнашкан һәр спортчыга бик яхшы сәламәтлек һәм алдагы ярышларда зур уңышлар теләде. Бу уеннарның спонсоры Мишта командасы һәм аның җитәкчесе Ринат Галиәхмәтов һәр катнашучыга Ныкрат аланы заводында эшләнгән тимер савыт сабалар бүләк итте. Безнең инде төп ярышлар алда, без инде моны күңелләр дип карыйбыз бу ярышны. Бүген чыннан да матур уеннар булды. Biz инде бу турнирда, бәләкәй генә турнирда икенче урын алдык. Һәр вакытта җиңәсе килә. Әйткәнемчә, безнең төп турнир алда булачак. Бу инде шуңа әзерлек дип карыйбыз. Алдагы турнирларда җиңүгә үткәнеп калабыз инде. Бүгенге уен белән без бик канагат. Үзебезнең булган җитеп бетмәгән җирләрне төзәтеп, алга таба шуның өстендә эшләргә уйлап торабыз.